Сәләмәт тәндә сәләмәт рух. Башкортостанда спорт төрдәрен үстерүгә айырым игътибар бүленә. Хәзер хатта һавантуйдарда һәм башка байрамдарда ла бәйге күп көрәше, масс-рестлинг кебек спорт төрдәренә урын бүленә. Һәм бу иртәне безнең менән Башкортостандың масс-рестлинг федерациясе һәм бәйге күп көрәш федерациялары президенты Раил Бикмаев каршы ала. Хәерле иртә, Раил Идрисович. Хәерле иртә, хамыгыз. Тескульт сәлам тебе хлас кулдан. Сәлам республика. Хәдә студияла күрүбезгә шапты. Дына инде шо елдар исендә без студияла был хакта күрешеп һөйләшкәйник. 5 елда үтеп киткән икән был хәрәкәткә һәм шо федерация төҙи башлаган осорда нинди кыйынлыктар кисергә туры килде? Мин дә бик тә шатмын һеҙ күрешергә туры эфирда. Иртәмән хәерле иртә. Тәтергә инде biz 5 yıl масс-рестлинг дип әйткән таяк тарту уены буенча инде шул спорт түрі буенча әле көндә август айында 19 августта 5 ел буласак без юридик ямгыятын асқан вакытында инде әле көндә без күп кенә эш эшләнек республикала безнең бит инде қалған Рәсәй төбәкләренә қарағанда біз бетінде кімдір 10 ел, кімдір 8 ел уже эште алып бара. Біз 5 ел эсендә безнең юбилейінде күп кенә эшләнек. Результаттар буенча инде 2024 елда результаты буенча Башкортстан Республикаһы 3-нче урын ала 27 төбәктәр арасында. Шакура ул бик тә мощный олы казаныш дип әйтергә, ул битендә безнең нинде ни өчен улай булды инде. Безнең иң тәүдә шул спортчыларның теләге бар инде дә районнарда хакимиятләре, районның эшкуарлары безгә битендә спортчылар, тренерлар күп кенә ярдәм итә. Ну и, конечно же, безнең республикаларның җитәкчесе безгә күп кенә безнең якка тоже кара ярдәм итә. Внимание дип әйтергә безнең якка уделяется, потому что Ради Фаридович безгә үзе спортчысы булгас, үзе көрәшче булгас, безгә лә шул как-то ничек дип әйтергә, вдохновление бирә, тәэсир итте, да. Ну, башка спорт министрлыгыннан күп кенә эштә алып барабыз инде. Шул как бы общий теге тырышып теге командный эш менән алып барган өчен шул инде безнең теге секрет успеха дигәндә. Бердәмлектә көз халык күтәреп алып бергә. Шуңа кара халыкты күтәрәбез, шуңа күрә безнең яшьләрне күбрәк инде спортка өндерәбез дип әйтергә инде шул күбрәк инде безнең хәрәкәтле булу өчен, көчле булу өчен ир-егетләр бит инде ул теге көчле булырга теге как мужская энергия дип инде шуны күбрәк инде теге тырышабыз инде яшьләргә күсәргә, бирергә, шул булырга тырышабыз инде күбәйтергә ел һайында ул масс-рестлингмы, таяк тартумы, ул бәйге күплек көрәшме, ул силовой экстрим төрле төрҙәр менән без шуны алып барабыз инде көндә. Һәм шулай әйтеп үтеп китмәенсә булмай, бынан 2 ел элек бәйге күп көрәше федерацияһы булдырылды һәм һабантуйдарга уларда оештыра башланалар. Халык нисек кабул итте был спорт түрен? Ул төрҙәрҙе халык бик тә яратып каршы алды. Әле көндә без уйламаганда уже 5 ел 3 ел ул бәйге күплек көрәште алып баргандан башлауына, но ул вакытта инде безнең уже һәрбер районда, һамантуйдарда, төрле майданнарда, йыйындарда дип әйтергә инде дә безнең халык шул уеннары безнең күп тә индерелә. Безнең ир-егетләр, яшьләр һәм кызлар да шунда катнашуга бик тә маташа инде. Шуңа күрә әйткәндә бик тә безнең бит инде канда ул уеннар булган, ул бит инде ничек доступный спорт дигәндә әйткәндә дә, кыйынлык та түгел, но үзе төрле бит инде ничек бездә булган уеннар дип әйтергә, без уны инде әле көндә күтәреп барабыз, хаклап барабыз һәм күбәйтеп барабыз инде. Шуңа кара безнең эшләр бара инде. Эш бар, максат куелган, бергәләп аткарып сыгырыгыз да һәм уңышларга өлгәшергез дигән теләктә һәм шулай ошо көндәрдә оештырылган бик матур сара, ул да булһа, ошо масс-рестлинг һәм бәйге күп көрәшен узгарыга планлаштырабыз. Мәсәлән, 7 августта Өфе-арена спорт комплексында «Приведи ребенка в спорт, балаңды спортка килтер» дигән матур фестиваль булып. Әлбәттә, бездә дә катнашабыз. Аның башка безнең күп кенә ярышлар бара. Безнең 16
июньдә без Салават районында Салават йыйыны булды. Онда бәйге күплек көрәш буенча уендар уҙғарылды дип әйтәләр. Һәм Масресинг отдельно үткәрдек. Һәм вот безнең битендә республикала әле көндә ни булды? Ер көсү дигән безнең ярыш булды. Республиканың ер көсү Дүртөйле районында уҙғардык. Шунда бик матур сара үтте инде был гына шәмбе көнендә. Һәм был аднала Ишембай районында безнең 3 августта бүтәгедә көтеп калабыз инде. Воспользуюсь случаем инде 3 августта Ишембай районында ер көсү дигән безнең федераль фестиваль уҙғарыласак. Онда кемдәр буласак? Кемдәр? Таяк тарту, шул масс-рестлинг будет, силовой экстрим, волейбол, футбол, арм-рестлинг, ГТО, түрлі шул түрдер буенча безнең дә ярыштар уҙғарыласак. Һәм силовой экстрим һәм ГТО буенча безнең Россия чемпионатына отбор, квалификационный отбор уҙғарыласак шул фестиваль арахында. Бүтәгедә көтеп калабыз. Демәк, был фестивальгә ябай кешеләр дә килә ала. Ябай кешеләр килә ала. Һәрбер райондан, безнең республиканың һәм Россия төбәкләреннән, сителләрдән дә һәм кешеләр килеп катнашырга мөмкин бар. Килегез, катнашыгыз. Гаризаларда алдан языргамы әллә шундук? Унда теркелергә мөмкинме? Гаризаларда иң алдала может язырга һәм көннәлә килеп китергә мөмкин була. Шуңа күрә матур сара, онда концерт мастеров искусств буласак бездә төрле безнең Россия Башкортстанның иң билдәле йырсылар, иң билдәле артистларын да катнашасаклар һәм мощный шундый бер спорт һәм культура программаһы онда. Уйнайбыз да, спортман да шөгыльләнәбез һәм онда йырлайбыз да, бейбез дә. Әлбиттә. Һәм шулай 15-16 август Баймак районында Башкорт аты фестивале узды һәм унда ла спорт уеннары каралган. Тулырак һөйләп ебәрегез әле шу турында. Безнең Баймак районында Башкорт аты фестивалендә без 3нче ел эшләйбез. Әлбәттә безгә шул бик та матур шундый сара, әйткәндә без бик та шатбыз. Республикала шундый вообще мощный фестиваль үткәне өчен 3нче ел алып барабыз инде, безнең дә 3нче ел катнашабыз. Бик та инде оның өчен калган төбәкләргә дип әйткәндә дә Россия төбәкләре мен бар инде үзара һөйләшәбез, общениелар дис барабыз инде. Алар аптырайлар әйткән. Шундый вообще фестивальдар әлбиттә була икән, шундый мощный ниләр була икән, вот уникаль дип әйтергә әйткәндә әйтү булмасны дип әйткәндә, вот бер кайда анда юк инде Россиядә дигәндә дә. Башка халыктарда юк, бездә Башкортстанда карайлар, алар безгә бит инде нитеп карайлар с чувством зависти дигәндә дә. Онда бит инде шул безнең вис уендар, вис ат сабышы, онда аударыш, ыллак, тайтулак, шундай уникаль уендар бит инде ул бездә республикала өлкәндә күтәренке дип әйтергә бара да. Безнең бит инде спортчылар бар, безнең халкыбызда ла күп кенә шул теге инде теге интерес дип әйтергәндә күп кенә шуңа күрә безнең бит инде иң тәүдә, конечно, етәкчеләргә әйткән, рәхмәт әйтергә инде шул Радик Фаритович безнең правительство, хакимияткә шундый матур сараларды уҙғарған өсөн, шундый поддержка булган өсөн безгә инде көс биреп тора, интерес дип әйтергәндә халыктың кызганысы күп кенә бара. Әйткәндә еще безнең республиканың командаһы спорт командаһы әле елда Игорь Кочевников дигән бер Казахстанда, Астана калаһында сентябрь айында шул Игорь Кочевников буласак безнең уҙғарыласак. Һәм онда Россия Федерациясының командаһы катнашырга тиеш инде. Без әлеге көндә 170 спортчы арасында Россия командасы общий 170-тән. Уннан 35 урынын Башкортстан спортчылары квотаны алды. Әйткәндә, ул иң күп кенә команда була безнең республиканың, иң мощный состав дип әйтергә инде, безнең квалификационный отбор буенча
Ни буенча, протокол буенча бездә күп кенә спортчыларды индерәбез дип әйтергә инде. Иң-иңдәрен һайлап алып, Қазақстанға әдерлек бикшап бара һәм дә инде ошо фестивальләр безгә хынатмас, еңүмен кайтыртан шанстабыз. Күп эшләр эшләнгән һәм дә эшләр бар әле, шул эшләргә тик уңышлар гына юлдаш булган. Теләктә ҙур рәхмәт булып килгәнегез өчен.